Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ислам яңалыклары белән танышыйк. Бу атнада мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин җитәкчелегендәге Татарстан диния нәзарәте делегациясе Төркиягә барды. Мөфтият вәкилләре Түрк илендәге дин эшләре белән таныштылар һәм үзара хезмәттәшлек кору юлларын билгеләделәр. Эшлекле сәфәр кысаларында безнең делегация Анкара шәһәрендә Россиянең Төркиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Андрей Карлов белән дә очрашты. Камил хәзрәт илчегә Татарстан мөфтияте һәм Төркиянең дин эшләре буенча идарәсе арасында урнашкан мөнәсәбәтләр, хезмәттәшлек итү һәм тәҗрибә алышу турында сөйләде. Андрей Карлов үз чиратында мөфтигә әлеге очрашу өчен рәхмәт сүзләре җиткерде һәм ике ил мөселманнары арасындагы мөнәсәбәтләрне үстерүгә булышлык күрсәтәчәген әйтте. Узган атнада Чаллының Ярбыя паркында шәһәр мөселманнарының Чаллы мөхтәсибәте призына чаңгы ярышлары үтте. 2 чакрымлы трассада 40 яшькә кадәргеләр һәм аннан өлкәнрәкләр узышты. Барлыгы чаңгыга 70-кә якын кеше басты. Иң актив спортчылар Ак мәчет мәдрәсәсеннән, Рамазан, Җәмих, Нур Ихлас мәчетләреннән иде. 40 яшькә кадәргеләр төркемендә беренче урынны Тәүбә мәчетеннән Айнур Сәләхетдинов яулады. Өлкәннәр арасында Ак мәчет вәкиле Ринат Галләметдинов җиңеп чыкты. Җиңүчеләр Имам Мөхтәсиб Әлфәс хәзрәт Гайфулла кулыннан дипломнар һәм истәлекле бүләкләр алдылар. Ярышлардан соң халык пулау һәм кайнар чәй белән сыйланды. Татарстан диния нәзарәте, Татарстан сәнгате һәм мәдәният клубы иҗтимагый оешмасы, Казан Кремле музей тыюлыгының Ислам мәдәнияте музее татар шамаилләренә конкурс игълан итте. Анда профессионал рәссамнар да, хәвәскәрләр дә катнаша ала. Бәйге 4 номинациядә узачак. Җиңүчеләрнең исемнәре 21 майда Идел буе Булгарында Ислам дине кабул итү көнендә игълан ителә. Аларга акчалата бүләкләр каралган, конкурста катнашкан иң яхшы шамаиллар Кол Шәриф мәчетендә күргәзмәгә куелачак. Конкурста катнашырга теләсәгез, 25 апрельгә кадәр үзегез ясаган шамаилның фотосурәтен Татарстан диния нәзарәтенә җибәрегез. Адресны сез экраннарда күрәсез. Бүгенгә шулар, киләсе атна хәерле яңалыклар алып килсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.